халыкны, сөй халкыңның дөньясын. Габдулла Тукай. Санкт-Петербург төньяк Пальмира Актөннәр шәһәре. Европага тәрәзә ачучы әлеге кала, зурлыгы буенча Лондон, Париж, Мәскәүдән кала 4нче шәһәр. Аның беренче нигез ташларын салучылар арасында татарлар да бик күп булган. Гомумән, Санкт-Петербургта халкым үзе төзегән шәһәрдә яши. Невадагы кала бөтен дөньяга танылган архитектура ансамбльләре, куәтлелеге, гүзәллеге, зур сәнәгать үзәге булуы белән менә инде 3 гасыр кешелекне үзенә тартып тора. Аны революциялар бишеге, күперләр музее да диләр. Монда һәр йорт, урам, тыкрыкның үз тарихы. Ә үзәктә шушы могҗизалы герой шәһәр агымына чумып яшәүче, аның данын һәм бөеклеген арттыручы халкым. Бүген Санкт-Петербургта 100 меңнән артык татар халкы яши. Алар җәмәгать эшлеклеләре, табиблар, эшкуарлар, мөгаллимнәр, сәнгать әһелләре һәм башка бик күп һөнәр ияләре. Кыскасы, әлеге данлыклы шәһәрдә үз урыннарын табып, горур хезмәт итүче милләттәшләребез. Василий Фоторовы Петербургның иң зур фәнни һәм мәгариф югары уку йортлары, фәнни тикшеренү институтлары һәм башка гыйльми оешмалар үзәге булып тора. Фәнни ачышлар өлкәсендә дөнья күләмендә яңгыраган исемнәр арасында милләттәшебез, геология-минералогия фәннәре докторы, Россиянең ат казанган геологы профессор Хикмәтулла Хади улы Арсланов та бар. 300дән артык фәнни хезмәтләр авторы, эшләү дәверендә 5 фән кандидаты, докторлар әзерләп чыгарган. Бүгенге көндә фәнни тикшеренүләрен дәвам итә, аспирантларга белем бирә. Илебез бай булсын өчен, Татарстаныбыз бай булсын өчен яшьләр укырга тиешләр. Шул вакытта безнең халкыбыз бай, матур яшәр. Безнең халкыбыз бик тырыш халык. Татар халкының иң матур сыйфатлары, тыйнаклык, тырышлык, горурлыгын үз иченә алган затлы шәхсебез Удмуртия Республикасының Белезино районы Кистем авылында туып үскән. Әлеге татар авылы үзенең 4 гасырлык тарихы, бөтен дөнья күләмендә танылган галимнәр, сәясәтчеләр, язучылар, гомумән йөзләрчә шәхесләре белән горурлана. Хикмәтулла Хади улы Арсланов шуларның берсе. Ул үзенең фәнни баскычын Казан шәһәренең Киров исемендәге химик-технология институтыннан башлый. Аннан соң чакыру буенча Петербургка килә. Радиохимия факультеты, аспирантура һәм геология өлкәсендәге яңа метод белән эшли башлый. Үз лабораториясын булдыра. Иң беренче лаборатория мин Всесоюзный геологический институтка мине чакырдылар, старший научный сотрудник итеп 64 елны. Вот, и мин анда организовать иттем, анда отдел четвертичной геологии, вот, и как раз геологларга бик кирәк иде инде ул. Хикмәтулла әфәнденең фәнни хезмәтләре күп кенә тармакларда кулланыла. Аның яңа алымнарын өйрәнү өчен чит илләргә дә чакыралар. Башладым мин Америка Кушма штатларында, соңыннан мине чакырдылар Канадага, Оттавага, геологическая служба Канады. Асы фәнни эшләргә бергә мамонтларны определять итәргә. Билгеле аның уңышларына куанып, дәртләндереп, җылы хисләр өстәп торучы гаиләсе янында була. Ә алда Хикмәтулла Хади улы Арслановның тагын бер тикшеренүе дөнья тарихына төзәтмә кертә. Магаданская областы Киргилях елгасы буенда геологлар анда золотые прииски. И обычно туңган җирне бульдозер белән снимать итәләр. И шулай снимать иткән вакытта вдруг бульдозерның килеп ләгә шул мамонтка, мамонтёнок диме. Соңыннан инде эшне туктатып, яхшылап аны казып алалар и тиз генә китерәләр Ленинградка туңган кие. Без аны определить иттек. Аның яшы 39 мең ел булып чыкты. Әлеге ачыш бөтен дөнья галимнәренең игътибарын җәлеп итә. BBC каналы бу хакта фильм әзерли. Үз эшенең бар нечкәлекләрен белгән, күп кенә чит ил телләрендә яхшы аралашкан шәхес фильмның төп герое. Әйе, хезмәт төбе хәзинә ди халык әйтеме. Хикмәтулла әфәнде үзенең тырышлыгы, җиренә җиткереп эшләве, белеме, сабырлыгы белән бик күп уңышларга ирешә. Әмма тынычланырга иртә. Аны күп кенә ачылмаган серләре белән Сибир яклары яңа сәфәргә чакыра. Ул булдыра алганча халкыма файда китерәсем килә ди. Ә гаиләм һәр вакыттагыча минем терәгем, җаным. Мин яратам сине,
Шулай кичләрен татар моңын сузып, алар Розалия ханым белән менә инде 50 ел гомер кичерәләр. Һәр узган мизгелләрен сагынып искә алалар. Ике ул тәрбияләп үстергәннәр. Бала үз ризыгы белән туа. Өлкән уллары Равил икътисад фәннәре кандидаты Мәскәүдә, кечесе Ринат медицина өлкәсендә хезмәт итә, Америкада яши. Балаларыбыз да үз урыннарын таптылар. Гаилә канатлары да ныклы. Ике оныгыбыз бар диләр. Матур, тату, мәхәббәтле гаилә учагын сүндермичә, ярты гасыр саклаучы Арслановлар. Алар күпләргә үрнәк. Гомер-гомергә татар халкын ныклы, төпле гаилә булдырырга тырышкан. Әле яңа гына оя корган Шамил белән Чулпан Сәхәбетдиновлар да үз бәхетләрен әлеге зур калада тапканнар. Яшь гаилә кичкенә кызларын тәрбияләү белән мәшгуль. Санкт-Петербургта яшәүче милләттәшләребез белән еш очрашабыз. Ана телебезне, матур татар гаиләсе йөзен саклыйсыбыз килә. Кызыбызның теле әни, әти дип ачылсын иде диләр алар. Бер-беребез белән очрашабыз. Шәһәр читендә вакыт үздерәбез. Лыжный базаларда, катыкка йөрибез. Театрга, концертларга йөрибез. Күптән түгел Рустам Яхин кичәсе Юсупов йортында узды. Анда булдык. Татар моңнарын тыңладык, очраштык. Бик күңелле булды. Гаилә хуҗасы үз җаваплылыгын яхшы аңлый, якыннарының иминлеге өчен бар көчен куя. Эшлибез, бала үстерәбез, күңелле яшибез. Безнең Татарстанда әби белән бабай яшиләр, Чаллы шәһәрендә. Аларга сәлам әйтәбез. Яңа ел белән котлыйбыз. Әйеме, Ясмин? Халкын матур иттереп эшли, ял итә, якты йөз белән кунакларда каршы ала белә. Инде бакчаның күрке чәчәк, өстәл күрке чәкчәк дигәндәй, билгеле милли ризыкларда әзерли белә. Санкт-Петербургта яшәүче милләттәшләребез безгә чәкчәк әзерләячәк. Әлфия, бүгенге безнең тамашачыларыбызны менә шушы синең чәкчәгеңнең серләренә төшендерсәң иде. Һәр хуҗабикәнең үзенең серләре бар инде. Ләкин билгеле безнең татар чәкчәгенә иң беренче бал керә, шикәр, он, күкәй, май. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәр эшемне мин шулай итеп башлыйм. Иң баштан без тоз салабыз. Аннан соң йомырка салабыз. Хәзер без аны булгатабыз. Шуннан соң без анарга май салабыз. Аз гына. Һәммә без инде аның шагын белә. Эшләгән кеше. Камыраның сыйык та булырга тиеш түгел, каты да булырга тиеш түгел. Кулдан китерергә тиеш. Элекке заманда кызны кияүгә алганда абыстайлар килеп караганнар, ничек ул камыр баса. Әгәр менә ушулай бөтен итеп җыйнап, матур итеп кенә чисталса, савыт уңган килен булып чыга. Менә ләйсәнә безнең камырыбыз әзер. Хәзер без аны ушулай салып куеп, каплап куябыз. 15 минутка. Менә инде син Оренбург кызы, Петербургта күптәннән яшисең. Менә нинди матур гамәлләр кылып яшисез, нинди очрашуларыгыз була? Үземнең күңелемдә татар теле югалмасын өчен, татар моңы югалмасын өчен, гореф-гадәтләре югалмасын өчен менә мин бик күп сәнгатьле эшләргә катнашам, үземнең проектларны күп эшлим. Менә ул көнне мин үземнең халкымны күрәм. Үземнең халкым белән мин татарча сөйләшәм. Рәхәтләнеп мин ул татар йырларын тыңлыйм. Күңел, йөрәк ялкынланып китә. Безнең татарлар бит төрле яктан Санкт-Петербургта җыйналган. Алар бер-берсен белмиләр. Шуның өчен менә шул көнне халыкны берләштерәбез. Халык бер-бер белән таныша, дуслаша, аралаша башлый, сөйләшә башлый. Безнең тел, гореф-гадәтләре алар яши. Иләйсәнә камырыбыз әзер. Хәзер без аны бәләкәй кисәкләр белән алып җәябез.
Шуннан без аны алабыз, кисәбез. Татар ризыкларын әзерләгәндә, әгәр аны йыр белән дә кушып ебәрсәң, ул ничектер менә күңеллерәк буладыр инде. Ничектер менә үзеңне тарихта күрәсең, халыкның тарихында. Шаулый урманы, җилләр искәнедә, сагындыра туган яклар искә төшкәнедә. Сагындыра тугайлары, көмештәй салкын сулары, әллә инде шунда үскәнегә. Сагындыра тугайлары, көмештәй салкын сулары, әллә инде шунда үскәнегә. Бакча матур, чәчәк булса, табын матур, чәкчәк бит. Минем халкым гына эшли, чәчәк кебек чәкчәкне. Батыр, гайрәтле, матур, кадерле халкымны яңа ел белән тәбрик итәм. Уңышлыклар, бәхет, сәламәтлек телим. Минем халкым кыш булып эш, күбәләк булып кун. Арысланның кеше булсын ул. Йөрәк кулыңнан йылдызлар кыйылсын. Сөембикәнең хислары тыелсын. Ана теле, сүз, моң. Аларның рухын ишеткән, тойган, кадерен белгән халкымның хисләре шиктән ташый. Һәм матур тәкыялар үрелеп, туган якларына, тарихи ватаннарына юл ала. Әгәҗәеп гүзәл күперләр гүя теләктәшлек белдереп, яңа очрашуларны якынлаштыра. Ата-бабаларыбызның сукмагын таптыра, тагын бер кат безгә шул юллардан атлау мөмкинлеге тудыра. Санкт-Петербург тарихи яктан Казан, Татарстан белән тыгыз бәйләнештә. Биредә 2 Казан урамы, Казан утрауы, Казан мәйданы, Казан күпере, Казан соборы. Беренче булып ата-бабаларыбыз төпләнгән татар тыкрыгы бар. Әлеге Казан урамы сөекле шагыйрыбыз Габдулла Тукай исеме белән дә бәйле. Ул нәкъ менә шушы 5нче йортта 1912 елны берничә көн яшәгән. Бүгенге көндә монда күренекле композитор Рахманиновның истәлекләре дә саклана. Киләчәктә бу йортны Габдулла Тукай исеме язылган такта бизәячәк. Габдулла Тукай Санкт-Петербургка 1912 елның апрелендә килә. Аны шәһәрнең алдынгы карашлы татар яшьләре тагын бер татар газетасы чыгару нияте белән чакыралар. Мәгълүм булганча, беренче татар газетасы Нур 1905 елда Петербургта дөнья күрә. Аны нәшер итүче мәшһүр татар җәмәгать эшлеклесе һәм дин әһеле Атаулла Баязитов була. Нур хәзер дә чыгуын дәвам итә. Аны яшәтүчеләребез халкыбызның тырыш намуслы уллары һәм кызлары. Алар өлкән буын хезмәткәрләреннән үрнәк алып эшлиләр, хатирәләрен саклыйлар. Безгә халыкны уятыр өчен кирәк газета. Без нихәтле сөйләсәк тә, ул сөйләү була, ул югала. Ә газета кайчан кеше кулына ала, укый ул газетаны. Баштан азакка кадәр, чөнки татар газета. Кирәк иде безнең нравственный якларны өйрәтергә халыкка. Ondan soң татар халык кем ул? Тарихны өйрәтергә. Үз тарихыңны белмәсәң, син татар түгел.
Газета яшәсен өчен бөтен җаннарын биреп эшләүче яшьләр булырга тиеш, ди Әлфинур ханым. Без бит батыр, горур халык. Dünya boylab yaşay bizning dallı tatar, birden bulsak tatar, iliş yaşay qatar. Tuğan tilni, tuğan ilni unutmasak, bir-birine izgillerge bağışlasak. Tuğan tilni, tuğan ilni unutmasak, bir-birine izgillerge bağışlasak. Tatarlar, tatarlar, yaklağız vatanı. Tatarlar, tatarlar, saklağız azanı. Saklağız azanı. Kardeşlerim, dostlarım, tuğanlarım, sağlık, selametlik, tazalık, baylık, uğuşlar dileyim sizge. Halkım, tatar mı'nın unutmayışı, bәхетле yaşagız. Кеше гомере бер гүзәл мизгел. Әгәр син шул кыска гына гомер эчендә үзеңнән соң халкың горурланырдай эз калдыра аласың икән, син шәхес. Санкт-Петербург урамнарыннан узганда аның һәр йорты диярлек шәһәр символы булуы, күпме зиялы уллары һәм кызларының исемнәре мәңгеләштерелүе гаҗәпләндерә. Ә бит шәһәрнең иҗтимагый, сәяси, мәдәни тормышына, аның үсешенә үзенчә файда китерүчеләр арасында милләттәшләребез дә күп. Тумышы белән Татарстанның гүзәл азнакай якларыннан булган, шул як шишмәләреннән күңел сафлыгын, фикер ныклыгын, үҗәтлеген алган Рәис Марс улы Яркәев Санкт-Петербург шәһәренең татар милли мәдәни автономиясе җитәкчесе. Без монда бик күп. Көн сайын тырышабыз, что без как бер семья яшәргә. Что без бер-беребезнең бәлаләрне бергә тиеш, бер-беребезгә ярдәм итәргә тиеш. Без бүген bir günden atkan yok, что bizim var tuğan yıl, Татарстан. Biz gün sayın birbirine постоянно общаться etemiz, постоянно советовать etemiz. Sırrımız koysa vakta yardım. Koyacak gerek, özümüz de yardım etemiz. Санкт-Петербургта ел сайын Татарстан белән берлектә татар халкының йөзен, үзенчәлеген саклап калучы борынгы милли бәйрәмебез Сабан туе уздырыла. Аны һәм башка бик күп мәдәни чараларны югары дәрәҗәдә оештыру Рәис Марс улыннан, аның фикердәшләреннән күп көч таләп иткән. Шул Сабан туйларны үткәрә башладык. Туктарга бирмәдек, үләргә бирмәдек. Шулай кирнәп, башта безнең ел айында, может быть, 1000 кеше, 2000. Бүгін Субханалла біз жиябыз уже 50-50 мең кеше. Алда эшләнәсе эшләр бихисап, шунсы куанычлы, халкының әйдәп баручы, милләтенә хезмәт итүдә көч-куәтен аямаучы уллары бар. Без телибез, что кайдыр безнең иләргә тиеш. Татарларның. Что монда уже бөтенесе белергә тиеш, что юл шунда, тропинка шунда. И анда Шоқырға да керек түгін уже біле, бұл жолында. Шында өзі бара. Біздің арада тәртіп барға тиіш. Біздің арада достық барға тиіш. Біз бір-біріне оңарға тиіш. И бір-біріне тыңарға тиіш. Бу дөньяда һәркемнең үз кыйбласы. Адәм баласын язмыш төрле юллар алдына бастыра. Шулар арасындан үзеңнекен сайлый белергә кирәк. Ул юл сине яшәтергә, киләчәк буыныңа орлык калдырырга, инде күптәннән үсә барган нәсел агачың тамырына су сибәргә, тагын берничә яфрак өстәргә тиеш. Венера Абдуллина скульптор,
Россиянең рәссамнар берлеге әгъзасы, академиядә студентларга белем бирә, остахана җитәкчесе. Тик аның иң яраткан укучысы улы Ринат. Венера Санкт-Петербург шәһәрендә туып үскән. Белем юлында Рерих исемендәге рәсем сәнгать училищесы, Реперн исемендәге Петербург дәүләт академия институты аспирантура тәмамлаган. Инде хезмәте белән танылган скульпторның нәсел җепләре Түбән Новгород якларына илтә. Аның сәнгать эшләре арасында милли темага багышланганнары аерым бер урын алып тора. Минем татар халкым эштән, батыр, тыры, шуны минем күрсәтәсем килә. Кили скульптура эшләп. Шул татар халкының матурлыгын узакка калдырасым килә. А скульптура ул һәр елдан только ямнырак була и өмергә калыр. Венера ханым бәйетләребездәге Зөһрә кызны, үз хисләренә ирек биреп нарасыен сөюче бәхетле ана, бөтен холкын җигеп дәртләнеп биюче карт, самими кызлар образлары аша үз халәтендә җиткерә, ә безгә сокланасы гына кала. Татар халкы үз-үзен сакласын, матур булсын, бай булсын и веселый булсын. Безне Санкт-Петербург шәһәре буйлап сәяхәт иткәндә соклану хисе бер дә ташламады. Ә бигрәк тә монда яшәп, матур гамәлләр башкаручы милләттәшләребез игътибарга лаек. Алар һәммәсе үзенчә халкына хезмәт итә. Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсендә эшләп килүче татар оешмасының җитәкчесе Рәшит Таһир улы Мәгдиев ана теленең югалып баруы хакында борчыла. Первое, что мы делаем, в общем-то, для... Моны булдырмас өчен без иң беренче татар телендә китаплар чыгарырга, татар җырчыларының концертларын оештырырга, аларның язмаларын әзерләргә тырышабыз. Ана теленә укытыр өчен кадрлар әзерлибез. Әйе, алар оештырган чараларга бик күп татар яшьләре килә, аралашалар, дуслашалар, тагын бер кат үз милләтенең мәдәнияте, гореф-гадәтләре, зыялылары белән танышалар. Мондый чараларда яңа фикерләр дә туа. Дело в том, что мы встречались с директором школы, и он готов открыть... Санкт-Петербург үзәгендә урнашкан мәктәпнең җитәкчелеге белән очраштык һәм монда татар класслары ачарга ниятлибез. Ә киләчәктә ул татар мәктәбе булыр дип өметләнәбез. Без бу хакта Татарстан белән элемтәдә ярдәмен сизеп торабыз. Балаларны җыю җиңел булмас. Шәһәр зур, әмма эш бара, бердәмлек кирәк. Было для переговора, и принято такое решение. Әлеге оешма төрле матур чаралардан тыш өлкән буын кешеләре белән дә эшләй. Булдыра алганча ярдәм итә, яшьләрне аларның үрнәге белән тәрбияләргә тырышалар. Татарам, Татарстан и вообще всего мира... Бөтен дөнья татарларына тынычлык, иминлек, сәламәтлек телим. Әгәр тырышып эшләсәк, яхшы яшәрбез. Горурланып яшәрдәй Татарстаныбыз бар. Бер-беребезне аңлап яшәргә һәм матур, сәламәт балалар үстерергә язсын. Татарстан Республикасының Санкт-Петербургтагы һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиллеге 1996 елдан бирле эшли. Аларның вазифалары икътисад белән генә шикләнми, ә мәгариф һәм мәдәният өлкәсендәге эшчәнлекләрне дә үз өстенә ала. Милли эшләр белән кайнап яшәгән милләттәшләребезнең хезмәтен бәяли беләләр. Алар гел игътибар үзәгендә. Без дә менә шундый матур мизгелләрнең шаһиты булдык. Кешеләр менә карасаң әзгенә алар йомшаграк, әзгенә менә күңеллерәк, менә шулай бик яхшы итеп, матур итеп каршы алалар, менә гаиләләргә чакыралар. Киләчәк елга безнең бөтен татар халкыма мин телим, нәрсә телим? Сау-сәламәтлек беренче, тынычлык, байлык,
Бигрәк тә рухи байлык булсын. Соңгы елларда Санкт-Петербургта яшәүче милләттәшләребез тарихка кагылышлы, татар халкының яшәешен чагылдырган китаплар бастыралар. Балалар укысын аны, бу китапны, безнең тарихны белсеннәр, югалмасыннар инде. Нәкъ менә шул китаплардан яшь буын милләтенең үткәне хакында белә, үз ата-бабаларының шөгыле, яшәү рәвеше белән таныша. Тагын бер кат тарих битләренә күз салсак, Санкт-Петербургта элек-электән китап һәм басмалардан тыш иң әйбәт милли киемнәр, кыйммәтле зәркән әйберләр, борынгы Болгар дәүләте, Алтын Урдада табылган кыйммәтле ядкәрләр тупланган булган. Ә Петербург, Мәскәү, Варшава тимер юллары кырыена урнашкан барлык ресторан һәм чәйханәләрне татар байлары тоткан. Гомер-гомергә от яраткан халкым кучерлык эшен һәм инде от белән йөк ташуны башкаларга бирмәгән. Мөхәммәд Мәсгутовларның Николаевский вокзалыннан ерак түгел урнашкан фирмасын һәм аның извозчикларын ерактан таныганнар. Бу тарих вакыт җиле аларның барысын да үзе белән үткәнгә күчергән. Ә без әле аларга кире кайтырбыз. Яңа ачышлар, очрашулар да булыр.